2020 жылда башланган edi bu программа сельский ипотека деген комплексное развитие сельских территорий программасы негізінде біз көп кенә гаиләләргә bu программа буенча кредитларны бирдек инде. Шу төп ниләрен әйтеп китәм. Процентный ставкасы инде безнең 2,7%. Суммасы 3 миллионга кадәр бирелә. 25 елга кадәр срогы. Беренче кертем первоначальный взнос безнең 10%-тан башлап шулай ук инде. Башка программалардан айырмалы буларак инде безнең менә таләпләр практически юк дисәм була инде. Шушы объект безнең сельский территорияда булса, авыл җирлегендә инде Актаныш районының бөтен җирлеге керә инде сельский территорияга безнең любой җирдән фатир яки йорт сатып ала инде безнең гражданнар. Шулай ук яшь буенча безнең ограничениялар алай юк. Теге 35 яшькә кадәр дигән инде шул яшь инде 21 яшьтән башлап 65 тулганчы түләнеп бетәргә тиеш кредит инде. Монсы заемщикныкы, әгәр дә заемщик булса инде 75 яшькә кадәр рөхсәт ителә инде. Документлар инде шул стандартный безнең ипотека буенча инде паспорт яннан снилс, гаилә турында, хезмәт хакы турында, трудовой книжканың заверенный кирәк була. Шулай ук лимитларны безнең ябып торганнар инде май ахырыннан башлап август башында ачтылар кире. Пока лимитлар бар. Безнең конкретно Актаныш районына бүлеп бирмиләр лимитны, теге Татарстанга целом бирелә безнең банкка инде. Пока лимитлар бар, актив алсалар иде инде безнең гражданнар. 31850 30364 һәм безнең офиста инде Ленина проспекты 126 Б йорты. Шунда килеп белешәләр һәм документларны шунда бирә алалар инде. Менә Шалва янында инде Тукайский районыннан тоже срочлар бар. Казан янында да Лаиш районы, Верхний Склоннар, шуның җирдән тоже алучылар бар инде безнең срочлар. Пропискалар анда булмаса да аларга була. Прописка буенча безнең тоже таләп юк. Безнең хәт Мәскәүдән, хәт Себердән кайтып алса була. Бу кредитная история һәм платежеспособность тикшерелә инде. Әгәр дә инде әйтәм менә үзенеке генә җитмәсә, любой кешене заемщик итеп привлекать итеп була инде. Теге ир белән хатынга түгел. Ир белән хатын стандартный бар инде. Әгәр дә җитмәсә, башка кешене привлекать итә ала инде. Любой кешене туганлыгына түгел, любой кешене привлекать итә инде заемщик итеп инде. Историясын ача булса инде, андый кешеләргә обычно отказ килә инде безнең. Ну теге электән булса кайбер кешеләргә килә инде безнең уже теге нормальлашкан булса инде историясы инде. Ну в данный момент начар историялар белән алар үтмиләр инде соответственно. Һәм бу йорт Россельхозбанкта заводта тора, түләнеп. Заводта торачага һәм менә сезнең нуждаемость бар бит, безнең нуждаемость тоже юк, но шул аласы фатир теге Актаныш районында куелган теге 18 квадрат метрдан ким булмаска тиеш инде бер кешегә инде. Безнең менә фатирларны бик таба алмыйлар инде, йортларны табалар, теге фатирлар андый зур юк инде, допустим, теге 4 кеше икән инде, 2 балалы семья икән, алар бер квартираны 72 ким булмаска тиеш, квартирлар уже бик таба алмыйлар. Ул проблема бездә дә бар, АПК программасында кеше приобретениега дип баса икән, без аңа фатир табырга кушабыз, фатирны таба, ә бездә практически стандарт бара. 35 бер бүлмәле, 52 һәм инде искерәк йортлар булса анда вообще 2 бүлмәле квартира 48 квадрат метр. Шуңа да инде чыкмыйлар. Буенча отказ биргәннәр бар инде, алмый калган. Авыл җирлегендә йорт булабыз дигән кешеләр һәм дә инде фатир сатып алабыз дигән кешеләр Россельхозбанкка менә аларның ишекләре ачык, лимит бар дишеләр булгачлар. Ел ахырына кадәр җитешеп, шу объектларны табып, һәрбер кеше дә үзенең йорт шартларын яхшыртсын иде.